кем булып туар идем икән? Тумаган да булсам, кеше булып. Бәлки бер кыш, шул кыш кунар тирәк. Язгы ташкын, буран, я болыт. Юлдыз булмам, алар җирдән ерак. Бәлки яшен? Юк, ул бик куркыныч. Бәпкәүлән, анда чык тамчысы. Миңа калса, булар бик тыныч. Бер сүз булып туар идем бәлки, моңа кадәр бер кем ишетмәгән. Телдән телгә күчеп йөри торган, шым саумаслык, җанны ишетмәгән. Мин җыр булып туар идем җирдә, ялый-ялый тыңлый торган булып, ялый-ялый җырлый торган булып, яшәр идем күңелләргә тулып. Табыннарда берсе башлаганда, икенчесе дәвам итерлек. Кайгылардан арындырыр чара, туңган күңелләргә үтәрлек. Яшәсеннәр мине җырлый-җырлый, биек тауның түбәсенә менеп. Кеше туа җирдә, җыр да туа, кеше китә. Ә җыр мәңгелек.